Чираттагы кытлау сәламебез үзенең 30 яшьлек матур юбилеен каршы алучы гүзәл хатын-кыз Ерниева Мәрьям Махмутовнага юллана. Матур туган көне белән чын күңелдән аны әбисе Румия, кайнатасы Иркен, кайнанасы Рания, Ренат, Лилия һәм племянницасы Диния котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле, яраткан киленебез, без сине гомергә дә килен дип күргәнебез юк. Киресенчә, чын үз кызыбыз, сеңлебез сыман безгә бик якын кеше. Улыбызны бәхетле итеп, безне барыбызны да хөрмәтләп бик матур яшәп киләсең. Безне олылаганың өчен Ходай да сине олыласын. Әти-әнидән башка сүз дә әйтмисең. Ә инде улыбыз бәхетле булгач, безгә дә ул зур бәхет. Илдар белән алар кызлары Амина, уллары Амирны бик яратып үстерәләр. Бүгенге көндә сезнең гаиләгезгә карап без сокланабыз. Балаларыгыз акыллы, тәртипле булып үсәләр. Арагызда булган мәхәббәтегез дә саф. Зинһар, бу бәхетегезне югалтмагыз. Шөкер, киленебез үзенең эшләгән эшендә дә, балалар бакчасында да абруй һәм хөрмәт казанды. Хезмәттәшләре арасында да аны бар да яраталар. Без моңа бик шатланабыз. Алда да сезнең хакта кайгырмыйча, тик шатланып кына сөйлик. Без сине бик яратабыз һәм җир шарында булган иң изге теләкләрне генә сиңа җиткерәбез. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә, савыт-саба да юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездән нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен. Без килен һәм кайнана арасында бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле. Бик тату, Аллага шөкер бер гаилә сыман яшибез. Кадерле кызыбыз, апабыз, котлыйбыз сине юбилеең белән. Сиңа киләчәктә югары үрләр яуларга телибез. Улыбыз белән бер-берегезгә терәк, таяныч булып кына торыгыз. Без сине бик яратабыз. Иртә белән уянганда кояш елмаеп карый. Әллә инде бәйрәмеңне үзенеке дип саный. Бар галәм дә сине сөя, башкача ул була алмый. Синдәй матур кешеләр дөньяга күп туа алмый. Бәхетләрең синең тулып ташып чыксын кәсәдән. Тәмен тыйып, ямен табып яшә син бар нәрсәдән. Хөрмәтле Мәрьям Махмутовна, матур юбилеегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Алтаңнарның сүйін орын сиңа Бүләк итәм туган көнеңдә Сөйіп үтсен гомер юлың Нур балкысын һәр чак йөзеңдә Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа Бүләк итәм җаным җылысын Бәхетләрнең юллар алып килсен Синең өчен иң алысын Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем
Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.